Исәнмесез, каләмдәшләр. Бүген без роман жанры темасын башлап җибәрәбез. Роман жанры эпик әдәбиятының чынлап та иң төп һәм иң күләмле әһәмиятле жанры. Ул инде бөтен дөнья буенча шулай, һәм татар әдәбиятында да роман жанры бик уңышлы кулланыла һәм татар әдәбиятының үзәгендә торучы һәм аның асылын билгеләүче жанр булып исәпләнә. Язучыларның иҗатын билгеләгәндә менә шушы жанр, роман жанры буенча нигездә бәялибез дә инде. Әйтүемчә, безнең эпик жанрлар берничә бит: хикәя, повесть, роман. Менә шушы бердәмлектә роман жанрының урыны кайда? Әлбәттә, иң күләмле жанр буларак, иң күләмле әдәби форма буларак ул мәгълүм безнең әдәбиятта, һәм шуңа күрә дә ул роман, повесть һәм хикәя жанрларының да асыл сыйфатларын үзендә берләштергән. Һәм хикәя, повесть язган кеше инде романга да, роман темасына да, роман жанрына да омтылыш ясый ала. Роман жанры. Роман жанры, әлбәттә, ул чәчмә әсәр иң элек, проза. Проза белән языла, шуңа да карамастан шигъри романнар да бар, хәтта драматик романнар да бар. Мәсәлән, Пушкинның Евгений Онегин романы, әсәре ул инде роман жанрында язылган дип карала, һәм ул дөрес тә. Чөнки бу очракта берничә төп геройның язмышы, бармышы, тормыш яшәеше һәм аның менә шушы тормыштагы, тирәлектәге, мөхиттәге урыны турында сүз бара һәм ул шулай бәяләнә дә. Татар әдәбиятында шигъри романнар 50-60 елларда бик актив иде. Ул бигрәк социалистик хезмәт алдынгылары турында, нефтчеләр турында язылган, социалистик реализм рухында язылган китаплар, әсәрләр иде. Хәзерге вакытта шигъри романнар язылмый диярлек, күбрәк алар шушы поэмалар эченә кереп бетәләр. Шуңа да карамастан инде ниндидер вак һәм бик кирәк кенә омтылышлар әле дә бар. Роман, әлбәттә, иң элек күләме белән үзенә игътибар иттерә. Күләме, иң күләмле әсәр буларак. Әле роман эпопея да бар. Шушы күләмле әсәрдә нинди сыйфатлар булырга тиеш, нинди композицион үзенчәлекләр булырга мөмкин, һәм ниндидер бер поэтик үзенчәлекләр булырга мөмкин. Менә шушы роман жанрының төп сыйфатлары турында сөйләшеп алабыз. Әлбәттә, иң элек шунысы белән роман җәлеп итә, анда берничә үзәк герой була. Һәм ул үзәк геройлар тирәсенә берничә сюжет сызыгы тәкъдим ителә. Менә шушы һәрбер геройның үзенең яшәеш бармышы һәм сюжет язмышка табан алып бара торган, бер кискен моментларга, финалга алып бара торган вакыйгалар тизмәсе булырга тиеш. Һәрбер геройның үзенең сюжет сызыгы бар һәм ахыр чиктә бу геройларның сюжет сызыклары, яшәеш бармышлары билгеле бер төп идеягә һәм төп темага берләшә. Романның күләме билгеле булса да, менә шушы төп берничә сюжет сызыгын içine алган булса да, аны романга чикләүләр юк. Романның композиция ягына да, тематикасына да, шулай ук поэтика ягына да бер конкрет чикләүләр юк. Чөнки роман шул кадәр киң жанр, анда инде иҗат өчен бик күп мөмкинлекләр салынган. Ягъни романның төп геройлары, романда димәк төп мәгънә, төп аның сыйфаты романның, ул да булса төп геройлар тормышындагы вакыйгаларны һәм бу геройларның язмышын киң күләмдә, тарихи форматта, тарихи бер ниндидер бер этапта сүрәтләү аның төп эшчәнлеге булып тора романның. Ягъни үзәк геройларның язмышын бер ниндидер бер тарихи этапта, ниндидер бер зур тарихи күләмдә сүрәтләп бирү. Менә шушы жанр инде роман булып чыга. Әгәр дә сез каләмегез кычытып тора икән инде, роман жанрына үзегезнең күңелегез бәйләнгән икән, менә
берничә сюжет içine алган, сюжетны içine алган һәм берничә геройның язмышын сурәтләгән әсәргә керешә аласыз. Ләкин берәйбер бар әйтүемчә, нинди генә төрле булса да, берничә сюжет, берничә герой булса да, идея бер булырга тиеш. Әсәрнең менә бу bütün шушы сюжетларын һәм аерым өлешләрен, аерым бүлекләрен бер автор идеясы берләштереп торырга тиеш. Чөнки романны язучы үзенең әсәрен бит инде бер идея буенча яза. Ул социаль идеямы ул, яки ниндидер бер сугышчан бер идеямы, яки анда тынычлык яклы булумы, яки гаилә тормышы турындагы ниндидер бер кыйммәтләр турында язамы ул, мәхәббәт идеясеме, ул бер булырга тиеш һәм аның финалы да шушы сюжетларны шушы идеягә китереп тоташтырырга тиеш була. Менә шушындыйрак сыйфатлар. Әйтүемчә, берничә тема күтәрелергә мөмкин романда, берничә тема. Чөнки һәр герой үзенең бер темасын алып килергә мөмкин. Шуңа да карамастан идея бер булырга тиеш. Роман жанры шулай ук тагын да күләмлерәк бер формада гамәлгә ашса, ул инде ансы инде роман-эпопея була. Чөнки роман-эпопеяда тарихи фон, тарихи мөхит тагын да алга чыга һәм ул тарихи формацияны сүрәтләү һәм аңа бәя бирү булып чыга. Чөнки безнең татар әдәбиятында андый әсәрләр бар, мәсәлән, мен язга ожаган дигән әсәрне роман-эпопея дип атар идем. Мәсәлән, Мәхмүд Галәүнең Мөхаҗирләр әсәре. Алар, мәсәлән, шушы язгы җилләр, Кавы Нәҗминең, алар эпопеялар, чөнки алар шушы тарихи чорны сүрәтләп кенә калмыйлар, аңа бәя дә бирәләр, һәм геройларның үсеше, үстерелеше шушы тарихи фонда алып барыла. Һәм менә шушы геройларның язмыш мәсьәләсе, шушы тарихи формациялар күчеше вакытында ничек үзгәрә, алар ничек бара, ничек шушы прогресс, шушы процесс бара, шул турыда сүз бара ул романнарда. Әле романның бик күп формалары бар. Мәсәлән, романның социаль роман дигән түрі бар, социаль роман. Бunda инде күбрәк әйтүемчә инде ниндидер бер ятимнәр тормышы, ниндидер бер ярдәмгә мохтаҗ кешеләр язмышы, яки бәләгә калган кешеләргә ярдәм итү, мехрибанлык, шәфкатьлелек темалары күтәрелә. Менә шушы социаль роман темалары. Булырга мөмкин. Менә хатын-кыз романы дигән романнар бар. Монда инде күбрәк хатын-кыз язмышы, аның асылы, аның күңел сыйфатлары турында һәм аларның үстерелеше турында хатын-кызның менә шушы образы ничек байый, әсәр барышында ничек ул үзгәреп, камилләшә. Шул турыда булырга мөмкин. Психологик романнар була, әйтик, детективлар була, фантастика була, фэнтези бар. Менә булар бөтенесе кызык. Чөнки монда инде килеп керә ниндидер бер магия элементы, шаукымнар килеп керә. Шул ук вакытта ниндидер бер серле сюжетлар алына һәм кызык кына геройлар мәйданга чыга. Мәсәлән, мин үземнең Албастылар романы, ул инде нәкъ менә шушы күпмедер фэнтези, күпмедер хыялый кисса, күпмедер шушы магик, метафизик романнарга ошаган инде. Әйтик, менә тарихи романнар бик көчле бездә тарих әдәбиятта. Тарихи романнарның инде без беләбез, инде Вахит Имамов, Мусагыд Хәбибуллиннар. Алар инде чын тарихи романнарның бүгенге рәвешен, бүгенге бирмешен һәм бүгенге формасын эшләгән кешеләр. Әйтик, менә соңгы вакытта Марат Амирханов. Менә сез шушы романнарны укый аласыз. Тарихи романнар бездә бик актив, татар әдәбиятының үзәгендә торган романнар. Әлбәттә, сатирик, интеллектуаль романнар да бар. Гомумән, романнарның төрләре бик күп һәм татар әдәбиятында аларның барысы да кулланыла. Рәхим итегез, укыгыз. Хөрмәтле дуслар, шуның белән дәресебез тәмам. Бәхетле булыгыз.